Аллаһны күңелләрендә йөртүче кешеләргә иминлек һәм тынычлык. Әйткәнемчә, Аллаһ ул религия бирмәгән, дин дигән сүз ул закон, канун дигән сүз. Аллаһ үзенең законын биргән, религия инде ул руханилар уйлап чыгарган әйбер, аларның кәсебе, бизнесы һәм шулай ук сәяси корал. Явыз түрә, капиталист һәм руханилар алар бергә эш итәләр, һәм руханилар менә бу ике затның үзләренең дусларының эшеклекләрен оклыйлар, кешеләргә түзәргә кушалар, ниндидер теге авырлыклар булса, инде Аллаһ биргән диләр, авырлык хисабына Аллаһ гөнаһларны кичерә диләр. Коръәндә бөтенләй гөнаһ кичерү дигән әйбер юк. Аллаһ бөтен әйберне язып барам ди. Һәр эшеклек өчен, менә кичкенә генә эшеклек өчен дә кеше җавап бирәчәк дигән. Яхшылык өчен дә үзенең теге әҗерен алачак дигән. Һәм шулай ук менә алар әйтик, саталар инде җанны коткару чарасын. Коръән укыйлар, җаназа үткәрәләр, 3-се, 7-се, 40-ы, шулай ук менә кабер газабыннан имеш кешене коткаралар инде. Коръәндә мәсәлән кабр газабын кабри дигән сүз бөтенләй юк. Юк. Ничек кабердә кешене газаплап була, әле бит хөкем юк. Кабердән кубарылгачтан Аллаһ менә Коръәндә әйтә, сәгать булачак, час революция русча инде, кемне җәберләгәннәр, алар үзләрен җәберләүче кешеләргә ябышачаклар дагын үч итәчәкләр. Тигез теге мәйданда һәм менә бу капиталистлар, алдалап яткан руханилар, явыз түрәләр, аларның ялчылары, алар качмакчы булачаклар, тик кача алмаячаклар, һәрбер кеше үч алып чыгачак. Шуннан соң яңадан кешеләр үлә, инде аларның менә нәфс дигән сүз нәрсәне аңлата, аларның шәхесләре торачак. Гәүдә булмый инде. 6-нчы этапта гәүдә булмый. Һәм инде менә шунда инде Аллаһ хөкем итә, кемдер җәннәткә китә, кемдер җәһәннәмгә, кемдер бөтенләй төрмәләргә китәчәк инде, явызлар. Менә бу җанны коткару дигән, теге кабер газабыннан үлгәндә җиңел китсен дип Коръәннәр укулар, бөтенсе ялган. Коръән ул бит закон. Кем законны җырлый гарәп телендә укый инде. Ул бит закон. Менә Рәсәй законын укыгыз әле җырлый, сезне жүләр дип әйтәчәкләр. Коръәндә шундый ук закон. Шуңа күрә менә кеше ул үлгәндә теге берәр нәрсәсе теге эшләми башлый дип әйтгән диеме, баш миендә туктый дагын, и лампочка кебек сүнә. Хайваннар кебек кеше үлә, бернинди дә җан юк. Без хайваннардан бер нәрсә белән дә аерылмыйбыз, шундый ук организм, шундый ук гәүдә безнең, лампочка кебек сүнәбез дә һәм кабергә китәбез.